Эхо Москвы в Уфе и ProUFU.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Честь. Хөрмәт. В честь Владимира Путина. Владимир Путин хөрмәтенә. В честь Владимира Путина. Владимир Путин хөрмәтенә. Дольщики Миловского парка просят переименовать проспект в честь Владимира Путина. Миловский парк торлак комплексын өлешләтә төзелешендә катнашучылар проспекттың исемен Владимир Путин хөрмәтенә алмаштыруын һорайдар. Дольщики Миловского парка просят переименовать проспект в честь Владимира Путина. Миловский парк торлак комплексын өлешләтә төзелешендә катнашучылар проспекттың исемен Владимир Путин хөрмәтенә алмаштыруын һорайдар. Эхо Москвы в Уфе и ProUFU.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».